Салам алейкум, хамая. Меня зовут Лубек. Меня робота техника курсовок Усман. Меня робота техника Гебергена. Меня чай болда. Меня коркнула телеманки. Меня яз гитатен. Дата кит спела молакли терезот макда. Бүгүн мәселе робота техника курсумуз хакында чүндүрүп береме. Бу биздин класс ханамыз. Гертурганазин, бизана, самхарам за камптуру кукуралара, дата у кумарки за таманном берлиен. Бизана, япония денген, конструкторам, конструкторам, бизана, хардерсте, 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 ургенамез. Бизана, дестам, все, доказа, он кетча болада, лихемен, он кидан, кивия, гитесим, гемиде, сад, бери, кигетезум, сунда, шугланаб. Нәрсәләр яратамын, бүген яраткан нәрсәмне сезләргә күрсәтәмен. Мен бүген шу нәрсәне төттем. Бу нәрсәбез кейпат ва булсал калбаскарлады. Бу нәрсәбездә кейпатымызда әне бассага, бына бассак бу, сына бассак са чыкады. Бана ярдәмчесе булсал калы телефонда башкарсак булады. Телефонда 2 на бассак 2 чыкады, бунда 3 на бассак 3 хаклы сана чыкарса булады. Мен шуны әйтәмен ки, шу дата кидиста өргенген нәрселәрем мәңге келезекте ярдан береді. Хәм мәні дата оқу мәркезіне керісіні тәвсия қылама.